мен ышандым. Сөйләмәдәйді, везде обман. Мойлап, тәмләп, сөйләділер. Шашлык ашыйбыз дип, мунчак, обедка тиклем йоклыйчакбыз дидиләр. Тәмле шәйләр, кичкене тышка чыгып ичәбез диләр. Шулай дигәннәр, шулай диләр. Ботларны күтәреп, кояш астында загар айтып ятабыз дигәннәр миңа. Чыннан әйтимме нәрсә булды? Мунча юк. Бакча ута, урдак ашат, урдак кара, каз кара, тауык чистарт, главное еще суда чистарт. Суйырга еще керек бит әле. Суда чистарт, бакча ута, бәрәңге ута, су сип бакчага ашага пешер, идән ю. Менә. Кол. Син шәһәрдә яшәйсең, монда безнең кызык булачак дигәннәр. Дискотекалар кичкене булачак дигәннәр. Балды. Шуңа сезгә авылга кайт, рәхәт була дисәләр, ышанмагыз. Разводилова монда. زكا بيبي زكا بيبي صلو كريمة زكا بيبي زكا بيبي صلو كريمة عايش هادر غلي مادر خاني فادر زليفة عايش هادر غلي مادر خاني федор زليفة. Да, здравствуйте, на что жалуемся? Я не жалуюсь, я рассказываю. Сөйләгез, тыңлайм. Білесізме, они везде менә һәрбір тишектә алар, білесіз, арадым, мен алардан уже шеш төшә, уже бөттен ердә шеш, авызда шеш, күттә шеш. Уже, бренд, и беткерә средство, берегез әле, пожалуйста, туйдым бит, арадым уже. У меня для вас есть хорошее средство, даже лучшее средство. Сейчас. Держи. Отвечаю, хашешек, точно төшмешәк. Һәммә гелсен биеп тора, кубыстарда әлфия. Әккән беккән кәлбән теккән сәмби зәүргән бәршик. Уйында уймак табада кыймак, миштә бәлеш алдашык. Дәүләт балбаяшлык шәшәгә талатырлашы. Иди кое-что скажи. Кое-что скажи. Кызларки, короче, у меня для вас советы есть. Это хуяш меня так. В общем, Кир, я скажу. Никогда не переживайте о том, о чем вас говорят за спиной, потому что это слышит только ваши задницы. Кояшка үрелеп, кызар әшияләр. Сез икәү, бар килгән дияләр. Вот как раз на видео спел, молодец. По-любому кручу. А? По-любому кручу. Приезжайте в деревню, у нас тут хорошо.